Jay yakınaygan sayın küngel muğlarak jırlıydiler. Gılınan yıldızlarımızdan jırşı bu tilegi koyşan uyangan, koyan kilgen hem nerse etergen. Hazır barısında aşıklıyız. Efirde yaşlık tavışı hem min, Zülfiye Gülmüddinova. Bugün biz yaşlık tavışında Sergey Bykov'nun klibin soңғы tapır qarıyız hem oңışlar tilep yaڭı kliplar bilen yeniden biri de kütüp kalabız. Yalışqına ışradım da sin turmuşum yolunda Eylendirdin astın üske uylarımның barısında Yalışqına ışradım da sin turmuşum yolunda Eylendirdin astın üske uylarımның barısında Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем Ышан миңа бәгыркәем син дип тибә йөрәгем Yaşlık tavışında yaڭа suluş, yaڭa premyera. Құтлыйбыз hem qarıyбыз. Şey içesin mi oğlum? İçemedim bak. Hey mühendis oğlum. Sen hala yazır mısın şey? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sin unutma minni Qora күзләремә Kitip baram senin yanından Yanarsın utlarda İske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde mini bulamam Ayrılık
Айнур Галлямов бірінші тапқыр небары 8-ші сыйныфта сәхнеге аяқ басқан. Мәктәптен концертлар ұйыштырған шағында номерлар жетмеу сәбәпле Айнурны да жырлатырға болғандар. Менә шул мезгілден Айнурда жыршы болу тілегі уянған да инде. Бүгін өзі яшлік тауышында сине юқсынам деп мұңлана һәм тәуге орында орнаша. Günlerimde seni uylab uzam, sağışlarını nişik juyarga. Yalgızlıktan yürek şaşar indi, bilmemiz canlı kaya kuyarga. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşlasan da, seni yanımdağına bitsin. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşlasan da, seni yanımdağına bitsin. Taşlap gittin yalğız, gittin mine, ine bәхетligine şağımda. Yürek yarasından kanım dama, gümmerimnin yaktı tağında. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşlasan da, seni yanımdağına bilsin. Ümmetimin özümün güdemi haman, sen gelirsin kebik duyuva. Elle ümit aldı gözlerimine, yaşlar koyuva. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşlasan da, seni yanımdağına bitsin. Ezgelenen parasız akışlarday, hamar sinigine yuksınam. Yazmış jillerine taşlasan da, seni yanımdağına bitsin. Марсель Мусавиров бірінші тапқыр мәдәниет йортының сәхнәсенә шығып, баяншы белән җырлаганнан соң артист булу турында фикер йөртә башлаган. Үсә теләкләре үзгәреп, повар һөнәрен үзләштерергә булган. Ләкин кирәкле вакытта композитор ханым белән танышып, Марсельне музыка училищесына укырга керергә күндергән һәм Марсель шул мизгелдән җырчы юлы белән киткән.
матур, яшәү татлы, икәү бергә булганында. Кайгыларда җиңелрәк, иңнә куйганында. Кайгыларда җиңелрәк, иңнә куйганында. Гомер буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Барлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Гомер буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Барлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Тормыш матур, яшәү татлы, аңлашып яшәгәнедә. Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмәдә. Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмәдә. Гомер буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Барлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Тормыш якты, яшәү татлы, мәхәббәт сүрелмәсә. Җанны җанга тоташтырган, кыллар тик üzülмәсә. Җанны җанга тоташтырган, кыллар тик üzülмәсә. Гомер буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Бер җан булып, янасы да янасы. Гомер буе безгә бергә шулай, барасы да барасы. Барлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Барлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Җан булып каласың, икәү бергә барасың. Җиденче сыйныфта укыган чагында җырлау сәләтен ачыклап, класс җитәкчесе Юлияны җыр түгәрәгенә яздырган. Менә шул мизгелдән Юлияның йолдызлы юлы башланып та киткән. Концертлар, кичәләр, клиплар төшерү, фанатлар – булар барысы да Юлияның тормышын тасвирлый. Мөгаен үзен дә бирегә чакырырга вакыт җиткәндер. Карыйбыз. Колый бала бу дөньяны бүлә киткән аңана яшел ширәм өсләреннән атлый бала керфек каклый назлап сөеп саклый ана өчен бала һәр чакала балаларының күңелендәге дала баһадир
kaşların yup koygan kuptan ana başılık gözüne bulgan uyak kırdan bala balam deyip yanıp kıyıp darıdan ana ona üçün bala her şakala balalarının kungerinden iyi dolan ona üçün bala her şakala balalarının kungerinden iyi dolan Besler kungan opak şeşeni ya bala Sağ selamet bulsin balam diyana Başı yazmış illerinde sızsa bala Balam değil yerden kulağım sızsa ana Ana üçün bala her şakola bala Balalarının kungerinden iyi dolan Ana üçün bala her şakola bala Balalarının kungerinden iyi dolan Ana üçün bala her şakola bala Balalarının kungerinden iyi dolan Balalarının kungerinden iyi dolan Şirattагы баскычта Илнур Муллагалиев. Илнур birinchi тапкыр сәхнәгә 5 яшендә аяк баскан. Кичкенәдән конкурсларда, концертларда, съемкаларда катнашуына карамастан, җырчы һөнәрен нибары 2010 елда үзләштергән һәм үзенең җырларын халыкка чыгару өстендә эшли башлаган. Бүгенге көндә дә Илнур җырлар иҗат итүен дәвам итә һәм яңадан-яңа уңышларга ирешә. Кояшы минем тормышымның Синен жылы нурлар аламын Якты ай караңгы төнемнең Адашмыйча шуңа барамын Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Мин саклармын сине давылла
min tayaныш hem teregin bulup kalırmın. Min tuğanım seni yaratam, senin üçün deyip janatam. Birge bolsak sağıştara, jilde kirmez bizning arağa. Min tuğanım seni yaratam, senin üçün deyip janatam. Birge bolsak sağıştara, jilde kirmez bizning arağa. Uyadan ışkan kışlar biz, koyurulmasın kanatlarımız. Etiyeni fatihası bilen, birge alğa barırız. Min tuğanım seni yaratam, senin üçün deyip janatam. Birge bolsak sağıştara, jilde kirmez bizning arağa. Min tuğanım seni yaratam, senin üçün deyip janatam. Birge bolsak sağıştara, jilde kirmez bizning arağa. Birge bolsak sağıştara, jilde kirmez bizning arağa. Jilde kirmez bizning arağa. Ирина жыр белән кечкенә чагында ук мавыккан. Хор түгәрәгенә дә йөргән, мәдәният сәхнәләрендә дә еш җырлаган. Ләкин вакыт барган саен тормыш мәшәкатьләре белән җырчы булу хыялы онытыла барган. Нибары 5 ел элек Уфадагы Азым эстрада музыкаль студиясына йөри башлап, күптәнге хыялының беренче адымнарын ясаган. Әфәрин, Ирина, син булдырасың. Бүген син яшьлек тавышының чираттагы баскычында. Бәхет, шатлык юлдаш булсын, кабул булсын теләгем. Балаларым, кызчыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Сезнең өчен яшим җирдә, сез дип тирә йөрәгем. Кирәк булса сезнең өчен, утка суга керермен. Балаларым, кызчыкларым, исән-имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Балаларым, кызчыкларым, исән-имин булыгыз.
аңлаучылар. Сездән башка яшәвемнең бер яме дә юк заман. Балаларым, йолдызларым, исән имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Балаларым, кочакларым, исән имин булыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Син әле дә безнең социаль шелтәрләргә язылмадыңмы? Тизрәк кереп языл. ТМТV каналы синең белән дуслашырга тели. Безнең иң кайнар яңалыкларны Instagram шелтәрендә, Контакт шелтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин. Кер, кара һәм безнең яңалыкларны беренче бел. Min sağınam seni canım, uyuman çıklısın minim. Seni bigrek nek yarattım, matur jimişim mehabetim. Seni kurası kile, sen milanı kirek. Gönlüm canım seni izli. Biz birge bulganda bәхетле iki yürek. Senden başka yaşayamam. Aranı mehabbet seni, Yiraktan qaytası kile. Birge bulu o'zi bәхет. Yürek türünde singine. Seni kurası kile, sen miğanı kirek. Gönlüm canım seni izli. Biz birge bulganda bәхетле iki yürek. Senden başka yaşayamam. Biz birge bulganda bәхет, sılау һәм яшәү җиңелрәк. Көч бирә безгә мәхәббәт, birge матур яшәү рәхәт. Seni күрәсе килә, син миңа нык кирәк. Gönlüm canım seni izli. Biz birge bulganda bәхетле iki yürek. Senden başka yaşayamam.
Зәринә Асылкаева кичкенә чагында микрофон урынына тарат күтәреп җырлап йөргән. Менә шул чагында җырчы булу теләге уянган да инде. Бүгенге көндә Зәринә ныклы адымнар белән татар эстрадасында танылып килә. Күп кенә җырлар яздырып, клиплар төшерде. Ә бит барысы да үзенең тырышлыгы ярдәмендә. Яшьлек тавышында бүген ул чәчәкләр җыры белән лидерлар исемлегенә керә. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, халларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныңа үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, чәчкәгә чәчкәләр сыңарым. Йөрәгең эчесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр тиз сула димәсен, алтында байлыкта бер көнлек. Гөлләрен китергән мәхәббәт, чәчәкле сөюен гомерлек. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Чәчәкләр бүләк итсең миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Гөлләрең сөюен билгесен. Чираттагы баскычта Салават җырын башкаручы Арысланы. Әти-әнисе үзешчән биючеләр булуына карамастан, кызларында кичкенәдән җыр сәләтен үстергәннәр. 5 яшендә беренче тапкыр сәхнәгә чыккан һәм шул мизгелдән үзен җырчы һөнәренә багышлавын аңлаган. Белүебезчә, Арысланы җыр белән генә тукталып калмаган. Бүгенге көндә ул әйдәп баручы бизнес-вумен исемлегендә. Әйдәгез үзен дә бирегә чакырып, гадел бәябезне бирик.
Алдагы җырчыбыз кичкенәдән үк җырчы булырга хыялланган һәм хыялы тормышка ашкан. Музыка мәктәбен тәмамлап, үзенең җырларын яздыра башлаган. Җыр миңа рухи халәтне күрсәтергә ярдәм итә, ләззәт китерә ди. Әйдәгез үзен дә бирегә чакырыйк. Экраннарыбызда Элиза Минникаева. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, алдама гына. Шатлык дигән хисләремне тыя алмыйм. Моңнар булып түгеләме синең өчен, менә шуннан аңла җаным сөйүк өчен. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, алдама гына. Мәхәббәтнең бөеклеген сүзсез аңла, син бит миңа сулар һава кебек кирәк, исемеңне мен кабатлап тибә йөрәк. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, алдама гына. Җырчы булу хыялы бар икән, димәк бар көчеңне кулга алып тырышсаң, бар да килеп чыга. Чөнки уңышның 20% сәләттән һәм 80% тырышлыктан тора. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булды мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Исән сау булыгыз.